Hürmetli iптештер, biz bugün Şuşa Toplum'u meselesi birisi etes ağılız fotoğraflardan izledik. Tekrar bizning bu yig'ilishda Nikor Egrilayevich qatnashdi, sekretar совета. Ayttirga kerak endi былтыр бегебеткене шап алдык. Шурасы белән инде быел да барыбыз да желание әйттек бит инде катнашабыз тагы бер тапкыр Шуша Топлумга. Үзегез беләсез инде закон буенча без 50 кеше хатты җыярга имеем право. Шуңа күрә без монда әлеге вакытта без нарушение итмәйбез бер нәмәдә. Но инде җыелыш булгач инде моның председателен һәм секретарын сөйләргә туры киләчәк. Нинди предложениялар булыр? Бар инде предложениялар председателimiz брать глава сельского поселения и секретарем Абакиров Рамиль Фазлыгаевна. Кимдә кем шушы әйткән исемлекләрне тавышка куябыз, шул кешеләр күтәреп тавыш бирәбез. Барыбызда Адрес голосовать итәбез. Кто за? Против нет. Тоже решение принимается. Да. Хәзер инде безгә сөйләп китәрәк счетный комиссияны. Счетный комиссияны ничә кешедән сөйләйбез? Булды тәкъдим 2 кешедән дип. Миргасева Рифкатовна и Шакира Фана Гульсовна. Тавышка куеп иптәшләр, кемдә кем шушы 2 кешене счетный комиссия сөйләбез дә шул кешеләр ул китәреп тавыш бирәбез. За. Владимир Сергеевич, против нет. Решение кабул ителә. Хөрмәтле авылдашлар, бүген инде шушындый сораулар куела повесткага инде. Информация о реализации в Республике Башкортостан проекта о развитии общественной инфраструктуры, основанных на местных инициативах, проекты поддержки местных инициатив ППМИ и возможным участием нашего села. Второе. Выбор первоочередной проблемы деревни Чуятасова для участия в ППМИ. Третье. Определение суммы софинансирования муниципалитета, населения и спонсоров. Четвертое. Выбор инициативной группы из числа жителей деревни Чуятасова для организации работ в рамках ППМИ. И пятое. Решение об использовании сэкономленных бюджетных средств после проведения торгов. Хөрмәтле шушы повестканы тавышка куям. Кемдә кем шушы 5 вопросны карап үтәбез, диләр шул иптәшләр күңелдә тавыш бирәбез. Против юк, важно тоже решение принимается. Но үземнән үтсәп әйтәсе килә инде безнең авыл советы бу программада актив катнаша. Biz her yılını katlaşabız. Avul halkı белән инде былтыр Әтес авылында катнаштык, аннан алда катнашкан жак бит инде Маримен авылында, аннан алда катнашкан Әдер авылында. Шуңа күрә Бастамакта 2 тапкыр катнашырга турылды, 2 тапкыр мәктәпләрдә да бит инде һәр вакыт без проблемны халык үзе чын күңелдән биреп, шушы белән сөйләгән әбергә без инде һәр вакыт документлар дөрес оештырып, безгә ярдәм итеп, без һәр вакыт бу ППМда җиңеп чыктык. Мен уйлайм, үземнән әйтәм инде, шаныч белдерәм, быел да нык матур итеп катнашырбыз, актив инде. Үзебездән торган бүтән әйберләрбез, дай срокта эшләрбез дип, инде үзебезгә әлеге хәзер без операция итәчәкбез инде, нәмәне сөйләйбез. Шушы үзебез сөйләгән әйберне алда инде шул үзебез акча җыеп катнашабыз без инде. Матур гына я здание, я юл, я тагы нәрсә әйтәсез, шул калкып чыгар дип җанасы килә инде. Иптәшләр, хәзер инде катнашкач инде, хәзер безгә сөйләп алырга кирәк. Первоочередной авылның иң шундый проблемасын, менә шушы проект катнашып без кайсының эш әйтәләбез. Но монда бит инде 2 төрле булды менә. Разиф Арифянович әйтә инде ул. Үзәгә давай юныш инде ничә тапкыр юныш әмәсен дип Бастамак белән дөрес, ансы да кирәк. Юлда менә сез әйттегез. 1 сәгатьтән уже глава җибәреп матурлатып куйды грейдер белән. Берәсе Рифкатовна гомер буе монда эшләде бит инде. Булыпта төрле заманнар булды. Төрле чаклар булды. Аның да авыр чакларда гел Добросович эшләгән кеше ул әйтә инде. Үзем пенсияда булсам да матур итеп шушы начальник школаны клубка әйләндерергә иде. Авылга кергәндә, жолыбыз бар ди, утыбыз бар. Менә суыбыз булды бит инде. Магазиныбыз бар безнең менә дигән икәү. Мәчетебез,
Sizge ağılga rahmet etesik kela şu katmalı uyda kollasında yaşap kela bilindi. İmre olay deyinde şunu üzgerteye gelmeklerinde yosaya kalı kulüp değil. Gündüz kilige, şahmat oynarga, kişkine jiyalaga, da yok şu ağılını jalanır jiberge disipliniminde. Şolay deyip bileyinde. Nurman Havitaramızya Zinurovna ayta. Kapital ремонт söz konusu eybet diye. Şuna fapını da privazayteye geldi. Buna fap tura bitindi. Şuna onsı da eybet eyber. Biblioteka sesi kalıpını da birge nitibeteyim. Mina şu üç kişi bizge eyteyindi son nida. Mana indi her birsin absurda eytterge bula. Absurda eytterge şunsa indi. Biz hayır galasa eytkende yine eytem indi. Her birsine galasa eytmeye olmayacak. Mana da postem eytirek gerek bulunu bitinde komplekska girgende bizim депутат şeyim diyeberek tura soyladık bitinde babırga motor etip keldik barabızda. Bu вопрос bizim bulağa вроде решенный berek turayın депутат etken sözünü öteydireydi. Fapka kelgende bizim süreçtik bitinde partiya akşası var deyip da действительно var. Bizim de 4 fap limitladık. Mana 5-sini o akşaga limitlarız diye bileybiz. Nedir de özünüz basın nedir taşkışı Marimena uç gitmeli faplar turabidinde bizning. Şoğa göre men o'ylayman, samimiy aktualniy bo'lib, действительно Rifqatovna aytgan shqoladir. За реконструкцию сельского клуба и капитальный ремонт сас комплекси деп өзінде. Барса өзіне алабетінде. Шоға göre барыбызда конкурдар тауыш келердіктер за. Беш қола. Против yok. Но шушы проект белән именно шушы әле кул күтәреп ремонт соскомсы дигән проект белән шушы ППН катнашабыз дип тоже кул күтәреп тавыш бирәйген. Именно менә шушы без әле әйткән ремонт соскомсы дигән белән без катнашабыз ППНда тоже кул күтәреп тавыш бирәбез. Булды против yok, тоже единогласно. Хәзер инде повестка шагарга туры килә третий вопросны софинансирование. Согласно Игорь Шаңнатты битнекән предложением, капиталь ремонт соскомсы необходимо 1 350 000 сум акча. Булай бит. Из бюджета аңлаштык 150 000. Үзебезнең нидән выделить 15% за просумму субсидии 150 000 рублей. Но әйткәник бит инде безнең инде со стороны населения тоже 3%. 10% дип әйткән, 3 до 10%. Бу килеп чыга инде 100 000 акча. Шуңа күрә әйтәсе килә инде безнең бу 100 000 булачак. Моның нигендә дә иптәшләр, сез ничек уйлайсыз? Мин моны реально дип уйлыйм. Если без һәр беребездән 1000 сум акча җыйсак, 100 000 була инде. Без шушы проектта катнаша алабыз. Һәр вакыт катнашкан бәйтән җиңеп чыгабыз дип инде. Шушы катлы сумма белән мин уйлыйм инде безгә җитәр һәм җиңербез дип. Но бу өлешкә дә иптәшләр без кул күтәреп тавыш бирәбез. Пожалуйста, барыгызга да турайым дип күтәреп. Шуннан белештән бу иптәшләр әйтәсе килә тагын инде. Әйттем бит инде муниципаль образование 150 000 бирә дип, әйтергә кирәк безнең нетрудовое участие безнең 30 000 бар. Тоже әйттек бит инде, спонсорская помощь бар безнең 100 000. Монда инде безнең нәләдә рәхмәт итәргә кирәк. Ул һәр вакыт поддержать итә, әлеге вакытта да ул поддержать итәм диде. İpteşler tağla bir sözünde var indi. Dörtінші вопрос. İpteşler özünüz biləsiniz, bu yıl mənə Radiqavı səhətli inisiativni gruppa var. Bu xatlı, şuşu xatlı tügül, şuşu xatlıqı inisiativni işləgən nini mənə 6 yıl qatnaşabız, Belarus'tan başlağanıq. Etəsə olunda kurup biz vapşı men 20 yaşqa aytganim бар. Hoş gitməli, şot kişləndi. Tərtipli oldu. Tege bir yaqdan da tege bir kişi de bir söz aytılmadı. Действительно, kirsə to'g'ri kelgan chilinlari. Shunga ko'ra biz сөйләштек. Bir nebizdə o'zgartmaymiz. Потому что bizning shu xatli ishlaganini intib bo'lmay o'zgartib, no, bular uchun iптәшләр.
тоже ушул инициатива көрүшүн, анын председатель үчүн. Председатель өзүңүз билесиз, бүтүнсүндө карап текшерип, ар бир зданияда бүтүн немени кандидат турган киши бизде, андай киши бизге керек, андай киши биздин коюлган. И члендары да биздин ар бирси уш кетмели, өзлеринин ордунда уважаемый кишилер. Шуңа көрө мен предложениега сиздер каршы келмесиздер. Шушы председатель этип инициативаны көрүп барыбыз да матуритет табыш беребиз деп ойлойм. İptaşlar karşıları yok. Mulayra Gurnaz Aramilовна, Hayret'te Varadik Mirgasiyeci bizden председатель, Nurmuhammed Aramzi Arabisovna, Garipova Aliya Altafovna, olar bilan söyleşengen, Mirgasiyeva Aliya Arif Khatibna söyleşengen Rifa bilan, Usmanova Zemfira Arabilovna Matur İşlay magazinde bütün nemanlıkta söyleşengen. Mine şularga biz kul ko'tardik. Bıyılғы айтып тұрам енді, быйыл бір нендей әйбір шығармадыңыз, бір нендей сөздер болмады. Бүтін әйбірді өзі білесіз, ақшаны радиоға елітті, сіздің ақшаны матур етіп өзгертіп қайтты. Ушылай болады. Так, на повестке остается ведь бешенший вопрос. Біз выиграли де. Бүтін немені торгилар өткеннен соң біз енді ақша қалғанбыз. Да, действительно, быйыл да ақша қалды. 6342 сом ақша бар біздің. Әлеге маңда қалды біздің. Біз енді тұты шапы соға, біздің башына қырында әш бар, радиоға өбілі сөйлештік. Шоңа көре, шушы қалған ақшаны да біз енді бұйыл спонсорлар көбірек обращаться етмекші боламыз. Төлейм, бұлшам деген кішілер де бар біздің шеттен. Шоңа көре, шушы қалған ақшаны да шушы проектқа тұттарға. Өзі білесі клуб деген әбір ол. Келіп күресені Сөлеп кетті бітін келуашты, клуб кереш, ішік ашып кереш, сенадан отырға тешті ол, аның матур картинасы тұрыр, орындаға да керек, сәнасы да керек, жаршауы да керек. Шоға көре, тағып да клубы дәрі біз енді, шушы қалған ақшаны да біз, именно шушы проектқа, шушы соскомсыға тұтабыз деп. Пожалуйста. Против юг, тоже единогласно. Иптешлер, шушының білән нық оңнаған жеріші біздің тамам. Рахмет сізге келгендігі үшін. Бүгін жетті мәселе қаралды бітінді біздің әтеш ауылында. Бек кереклі мәселені көтерділер ауыл халқы деп әтесім келейінді. Мен өзім 24 жылдан артық шушы библиотекада китапханашы болып ішлеп шықтым. Қазір хақлы алдамын. Клуб болмауы кішілерге бек қиын боладыр енді ол. Біздің ауыл дәрі ауыл, бейремлерге келелер, қатнашалар еді, яңайларда басып тұрға орын болмайды. Әгерде шушы мәктеп зданиясын ремонтлап, клуб ясасалар, біздің ауылға бір ем болар дейесі келейінді. Ешлерде бәлки ауылда қалыр еді. Көпшілік қазір ұлы ештегі кішілер ешей бетінде бізде. İptaşlar bugün indi Әтеш ауылында yaşaşı kişiler жиылды жиылышқа. Күн тәртібінде енді шушы біздің садикны клуб етіп өзгертіп, ремонтлап, тауыш бердік. ППМ-ге қосылабыз, қолдан келген тиешілі ақшаны жиябыз ола берсе, бұлтырғаша әйбет етіп қатнашырға тырышабыз енді. Шоңа екінші елінде да ола берсе, әйбет етіп шушы ішлеріні башқарып, ауыл кішілерін шуатландырып, матур етіп, ешірге астане көңілі көтере керек, кім көтере, өзі көтермей, кім көтерсен енді. Шоңа барысы да риза болды. Біз шоңа шот.